başladı. Biz başlap җибәрәбез сүзебезнең тур эфирыбызны. Арулармысыз карындашлар? Сизәсезме икән безнең студиябыз бүген яктырып китте. Чөнки бездә бүген кунакта безнең Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәгендә Татарстанның атказанган артисты, Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле солисткасы, гүзәлләрнең гүзәле Оксана Дмитриева. Арулармысыз, кадерле тамашачылар. Матур итеп чакырдылар, ничек килмисең инде, рәхәтләнеп килдем. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Безнең үзәктә Петров бәйрәме вакытында сезнең белән тур эфир булган иде инде. Сез анда тамакса ясау буенча мастер-класс күрсәттегез. Бүген инде без рәхәтләнеп синең иҗатың белән якыннанрак танышырбыз, Алла бирсә. Һәм синең башкаруыңда моңлы җырлар ишетербез. Килештекме? Килештек. Дуслар, әгәр нинди сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез бар, языгыз. Biz аларны һәрберсен укып барачакбыз. Biz аларны һәрберсен күрәчәкбез. Һәм инде башында язып чыгыгыз, дусларым, кайлардан, кайсы төбәкләрдән безне карап барасыз икән, безгә шул бик кызык. Без инде беренче сорауга күчәбез. Беренче сорау буларак булыр. Бала чактан башлыйсың килә. Син ниндирәк бала идең? Шулмы, әллә киресенчә тыйнак идеңме? Һәм бала чакта иң исәп алган хәтерләрне сөйләп китә аласыңмы? Бу балачак бар кешедә дә шундый күңелледер инде, ул бик күп вакыйгаларга бай. Беренчедән инде ул бу дөньяга килү үзе бер кызыклы вакыйга дип әйтәсем килә, чөнки бу дөньяга килгәндә шундый ничек дип әйтим инде, судьбоносный момент булгандыр инде ул, әйме? Роддомда ут бетте мин туганда, һәм мин туганда бөтен практикант кызлар булган икән, шуларга шәм тутырып, шәм астында тудым мин. Шәһәрдә тусам да, ләкин инде шәһәр баласы диләр бит инде, җәйләрен мин авылда үстем. Әти белән әнинең якларында калдыралар иде җәй буена. Питрәч белән Мамас районында рәхәтләнеп, бөтен улактагы сулар белән уйнап, анда сыерларны озатып, көтүгә сарыкларны, үрдәкләрне карап үскән бала. Бик шук идем. Менә сөйләүләр беренчә мама сөйләнде. Хәзер күземне ачадыр дип әйтә торган иде. Бер генә секундта тик тормыйсың дип, шуңа күрә дә инде мине мәктәпкә дә иртәрәк бирделәр. Чөнки энергияне кая кырга белмәгән бала. Позитивный энергичный бала. Бик шундый. Бар нәрсәдә кызык иде миңа, бөтен нәрсәне белергә тырышадыр идем. Кызыклы вакыйгаларга килгәндә, менә 2,5-3 яшьтән башлап кунаклар килә бит инде. Көн сайын димәсәң инде атнага бер, айга бер кунаклар килә. Мама сөйли инде моны, ишеккә звонок бирәләр. Звонок бирәләр дә, мин мамага әйтәм икән, мама, әйт, хәзер кергән кешегә, Оксана концерт куя дип әйт. Әйе, мама әйтә инде, тукта инде, әле кеше кермәгәндә, кем икәнен дә белмибез, нинди концерт куя. Но мин инде белгән кеше булса, керсәләр инде, пәрдә артына чыгып, массажканы тотып кулга, берәр нәрсә җырлап биргән булганмы. Авылда да нәкъ шулай җәй көне инде, әбиләр безеп утырасың, ул вакытта модный иде, искусственный чәчәк, шкаф өстендә, серват өстендә, бөтен җирдә искусственный чәчәкләр бар иде. Шуларның барысын да бөтен кешегә таратып, җырлап бетергәч, миңа бүләк итәргә кирәк булган, кул чалырга. Шундый истәлек бар, кызыклы. Бик үзенчәлекле кеше син. Чөнки син тууың да үзенчәлекле булган. Менә шәмнәр астында тугансың бит инде син. Һәм менә сәхнәгә тартылуың да кечкенәдән килгән димәк. Җырларга яраткансың, бәсләр куярга яраткансың, шулай бит? Шулайдыр дип уйлыйм, ләкин ул тормыш буенча китә инде, аннан берсе-берсенә бәйләнеп, ничектер шуңа килеп чыга. Ул 3 яшьтә инде мин аның турында уйламаганым бит. Просто яраткан эшем түгел инде ул вакытта. Шөгыль, яраткан шөгыль белән шөгыльләнгәч, җырлап йөргәнмен шунда белгән белмәгән җырларымны. Менә бала чакта бит инде ул көтәсең, яңа елны санап көтеп аласың, могҗиза көтәсең. Менә хәзер
Яңа елны, могҗизаларны көтәсеңме? Әлбәттә инде хәзер көтәбез, могҗизаны да көтәбез, ләкин балачакта хәтле түгел. Әлбәттә, бүтән төрлерәк, ләкин алар да могҗизадыр дип әйтәсем килә. Кечкенә вакытта инде без аны киресенчә, ул теге кыш бабайны көтәбез бит инде. Кайчан булыр икән көннәрне санап утырабыз. Хәзер санаган да юк, ул шалт килеп тә җитә. Сизмисең дә аны кайчан килеп җиткәнен. Ләкин миңа калса ул һәр кешедә көн саен, яңа елда гына түгел, гомумән ышанырга тиеш, могҗизага, аның хыяллары булырга тиеш. Ул ниндидер көч бирә яшәүгә ямь бирә ниндидер. Хыялланып яшәсәң, шулай бит. Әйе, минемчә һәрбер кешенең хыялы булып торырга тиеш. Берсе үтә икән, икенче хыял табылырга тиеш. Рәхмәт, бик эчтәлекле җавап булды бу. Менә кыш бабай хәзер менә монда килеп басса. Нәрсә сорар идең алардан? Ой, кыш бабай килсә булыр иде инде. Менә кыш бабай дигәннән biz инде барыбыз да ышанабыз, кичкенәдән ышанабыз шушы кыш бабай барлыгына. Ләкин минем шушы кыш бабайга ышануым бетте нәкъ 5-6 яшьтә. Әниләр кибеткә барып, пакет белән әйбер алып кайттылар. Һәм кергәндә, теге аякларын, киемнәрен салганда, куйып тордылар инде кырыйга, стена кырыена. Һәм мин шул пакетта бер генә, бәләкәй генә кичкенә генә пычман күреп калдым. И аннан соң мин аны үзем бүләктә күрдем ул әйберне. Пычмак күренгән әйберне. Һәм инде мин шуннан аңладым, каян килеп чыга ул кыш бабай бүләкләре. Шулай итеп, кыш бабай хәзер килсә инде, әлбәттә менә бүгенге көндә, бүгенге елда дип әйтәсем килә, иң элек барыбызга да әлбәттә сәламәтлек сорар идек, менә шу авыр елда барыбызга да сәламәтлек сорар идем. Ул кичкенә вакытта бар бүтән теләкләр. Үзрәк үсә баргач үзгәрә икән. Профессиялар бит инде ул бик күп. Врач, укытучы, инженер. Ни өчен сәхнә белән бәйләргә булдың тормышыңны? Ул менә әйтеп киттем инде, теге адым саен ничектер үзе шулай килә инде ул. Ничектер сине дөрес юлга, үзең барасы юлга ничектер сиңа күрсәтә, Ходай күрсәтәдер инде аны. Мин инде музыка мәктәбендә укыдым, мондый теге гомуми белем мәктәбеннән тыш, параллель рәвештә укыдым инде. Һәм моны укып бетергәндә 9 класста гомуми белем мәктәбендә, монда 8 класс иде бугай, ничектер аларда шулай. Хор укытучысы миңа инде тәкъдим ясады, кер, вокал бүлегенә, безнең Түбән Камада училище бар иде музыкальный. Мин әйтәм, ярар, керәм. Җырларга яратам бит инде. Мин әйтәм, ярар, нәрсәләр кирәк соң анда? Бу укытучы миңа әйтә, мин барысын да белешәм, һәм сиңа нәрсәң әйтәм, нәрсәләр дә әйтәсен, нәрсәләр кирәк була икән, барысын да әйтеп бирәм дигән иде. Хәзер бу онытылды, бу инде сөйләшү көнендә булмады, теге керә торган көнендә булмады. Берсендә шулай музыка мәктәбеннән чыгып барам, анда безнең икенче этажда иде. Баскычтан чыгып барам, бу миңа каршыга очрады. Һәм ул как раз музучилищедан кайткан мәле булган икән. Миңа әйтә, менә мин белештем, вокалга кереп була икән, вокал бүлегенә түгел. 9 класстан соң керсәң, башта хоровой дирижирование дигән бүлеге бар иде. 11 класстан соң, 2 елдан соң анда укыгачтым, моны вокал бүлегенә кереп була дип. Мин гел дә яратмадым ул сольфеджио дәресен. Анда бит инде булай четвертларны санап утырырга. Мин әйтәм, ой, юк, мин әйтәм, все, шунда хәтле булды бу. Әйе, шунда хәтле булды, мин әйтәм, юк, алайса, если что, мин әйтәм, уйлармын, 11-дән соң бәлки керермен дип инде. Шулай итеп, ничектер онытылды, шунда ук юк дидем. Һәм 10-11 класста шулай килеп чыкты, мин медицинский класста укыдым.
Бу инде 10-11 классны укыган мәлдә параллель рәвештә без музыка училищесының 1 курсын бетердек. Һәм ул вакытта миңа бик ошый практикага йөрдек бит инде без. Больницаларга йөрдек. ЦРБ дигән бар иде как раз шул училище каршында инде. Һәм мин күрдем врачларның эшләгәнен, аларның аппак халаттан йөргәннәрен, шундый ошады миңа аларның төс кыяфәтләре дә, ул практикада күрсәткән әйберләр дә миңа теге кан күрсәм дә этәргеч булмады, бары киресенчә миңа тагын да кызык булды. Мин әйтәм, ничек кызык икән монда, моны өйрәнсәң, ләкин анда чыннан да авыр әйбер икән. Менә мин 1 курс медучилищены бетерсәм дә, ул чыннан да бик ауыр һөнәр, врач һөнәре, һәм аларга баш хынаясы кала. Чөнки аларның менә эшли башлаганчы, анда укыган белем, күпме өйрәнәсе, һәм берсендә дә анда ялгыш булырга тиеш түгел. Башка һөнәрләрдә әле бераз җиңелрәк булса, врач һөнәре бик авыр, һәм мин алар алдында башыям. Менә шул врач һөнәре бәлки үзләштереп булыр иде, ләкин аннан соң инде соңрак 11 классны бетергәч Казанга киттек. Ләкин ул хыял бар иде, инде җырчы хыялы. İşte tора, İşte tора, Казанга киттек. Ул вакытта иге юк иде. Анда ярыйдыр 5 институтка бирергә документны. Һәм 5-сендә дә экзамен бирергә кирәк. 2 манда 3 хәзер хәтлән 3 иде бугай. Һәм менә шушы 15 бул чыга бит инде. Бөтен сөргә 15 экзамен. Аның кайберләре инде кайберләре совпадать итте. Көнне белән берсенә бармыйча каласың, соответственно, ансы төшеп кала инде. Аннан соң калды ахырдан мединститут белән институт культуры. Но мин 5 институтка бирмәдем, 3 институтка биргән идем. Үз документларымны. Һәм аларның да килде дә дөрес итеп, теге үз вакытында торды экзаменнары. Һәм соңгы экзаменга килгәндә берсендә күчерделәр шул көнгә. Икенче институттың да шул вакытта иде экзамены. Һәм монда инде минем алда сайлау моменты килеп җитте. Монда медицина яисә сәхнәме, ләкин медицинага анда бик 2 генә урын бар иде. Моны бюджет урынга дип әйтим инде. Ул вакытта инде гади генә гаилә, мин аңлыйм, буладыр түләүле, нигә кергә инде факультетка түләп кергә, ләкин мин теләгән факультет ул хирург булырга теләгән инде. Мондый гына медсестра, ләкин фармацевт кына түгел, хирург һәм ул иң кыйммәтлесе иде прайста. Шуңа күрә инде мин алга карап, мин әйтәм, әтәнгә теге авырлык китермичә, монда гына керим әле дип. Һәм анда да бит әле керәсең әле юк, буш бюджет факультетка. Ләкин Ходай кушып инде менә шушы мәдәният һәм сәнгать институтында укып чыгарга насыйп була. Әле бит менә бәлки шулай булмаса, минем хәзер каршымда Татарстанның Казан артисты Бәрмәнчек фольклор ансамбле солисткасы утырмас иде, бирәр хирург утырган булыр иде. Ләкин син миңа калса юлыңны бик дөрес тайлагансың һәм менә сәхнә синеке инде ул. Без вәгъдә бирдек тамашачыларыбызга синең моңлы тавышыңны ишетергә, аларга җырлар белән китергә. Җырлыйбызмы? Рәхәтләнеп. Әйдәгез, киттек алайса. Әйдәгез әле үзебезнең кардәшләребезгә беренче булып көрәшчеләр алтын алмасы дигән җырны белән китегәләр.
кардәшләргә багышлап җырланган җырларыбыз. Сар бакчасы багылмасы, көрәшеннәр алтын алмасы. Сар бакчасы багылмасы, көрәшеннәр алтын алмасы. Оксана Дмитриева, дуслар! Сезнең алкышларны җибәрегез безгә смайликлар рәвешендә, дуслар. Без барысын да күреп барабыз. Менә бөтенесе, менә мондый смайликлар җибәрәләр сиңа. Рәхмәт. Молодец, язлар. Дуслар, һәр комментарийгызны күреп барабыз. Менә шундый прямой эфирда шулай телефон аша языгыз. Һәм инде язып җибәрегез әле, дуслар. Кайлардан карыйсыз, кайсы төбәкләрдән? Менә шул кызык безгә. Һәм син каршы булмасаң, форсаттан файдаланып, мин реклама биреп алыйм әле. Әйдә. Менә безнең культура үзәгендә, дуслар, 4 декабрь Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтованың бенефисы була. Керү ирекле. Килегез, дуслар, 4 декабрь. Һәм дуслар, шулай инвалидлар декадасы уңаеннан 24 ноябрьдән 10 декабрьгә хәтле мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен онлайн иҗади конкурс үткәрелә. Конкурсның шартлары белән безнең социаль челтәрләрдә таныша аласыз. Ә без инде алга таба барабыз. Киләсе сорау булайрак булыр. Сез бит инде Татарстанның атказанган артисты исеменә лайыклы булдыгыз. Менә бу исем җаваплылык бирәме кешегә? Бу Татарстанның атказанган артисты дип звучит гордо. Мен бу сорауга шулай җавап бирә идем. Бу беренчедән һәрбер кеше үз һөнәрен җаваплы итеп башкарырга тиештер дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә инде бу җаваплылык бирә, ләкин бу исемнәрне бит инде сорап алмыйлар. Аны менә үз ансамблең, үз көрәшен дөньяң һәм тәҗрибәле кешеләр сине күреп, сиңа бәя биреп, сине күтәреп данлаган икән. Мин моңа бик рәхмәтле. Һәм әлбәттә инде алга таба бу дәрәҗәне төшермичә яшәргә кирәк, җырларга һәм иҗат итәргә. Һәм бәлки халык артисты исеменә лайк булыр киләчәктә шулай бит. Алга таба теге уйламыйбыз инде, анысын Ходай белә үзе. Сез тамашачыга бәрмәнчек ансамбль солисткасы буларак танылдыгыз. Бәрмәнчеккә килүнең тарихы ничегрәк? Танылуны инде ул бәлки шулай булгандыр, ләкин без инде институтка керүгә үк безнең шундый дәрес керә иде. Музыка фольклоры, инде шундыйрак исемдә. Һәм безгә керә иде ул вакытта укытучы булып безнең хөрмәт иткән Геннадий Михайлович Макаров, фольклорчы, этнограф, ул бит инде барыбызга да таныш. Ул безгә өйрәтәдер шушы көрәшен җырларын. Думбрада уйнарга өйрәтте иң беренче. Һәм шушы думбрага уйнап без инде җырлый торган идек. Анда ул җиде аерым дәрес булса да, ул әле безне аерым җыйды көрәшен балалары. Менә институтта без ялгышмасам 4 кеше идек бугай. Безнең анда хорда Сергей Гладков бар иде. Аннан соң инструменталь бүлектә Алексей Савельев, ялгышмасам фамилиясе. Мин. Аннан соң килә иде тагын консерваториядә кызлар, шулай көрәшен кызлары, ләкин алар укыталар консерваториядә. Безне бергә җыядыр. Без институтта җыеладыр. Вакыт һәм җай булмаса, инде без консерваториягә барып җыела идек. Һәм шушында иң беренче шушы көрәшен җырларын безгә Геннадий Михайлович өйрәтте. Думбраларда җырлап, матур киемнәрне киеп, ул вакытта инде
шәһәрдә туып-үстек тә бик эләкмәде инде ул безгә. Монда инде безнең керәшен җәмгыятендә булган матур күнәкләрне китереп, безне инде һәр бәйрәмдә, һәр әле без телевидениега да барып, сәгать 5ләрдә, 6ларда СТС каналында җырлап утырадыр, керәшен җырлар. Ну, чынлап та безгә нидер бер мәктәп юлы иде. Алга таба барырга. Бу инде теге укыган вакыттан, беренче курстан башлап, инде без аны ахырына хәтле алып бардык дип әйтәм. Һәм 2008 елда шу бәрмәнчек оешуына бит инде карар булды һәм оештырылды менә шу ансамбль. Геннадий Михайлович миңа шундый тәкъдим итте, шунда килергә, җырларга. Мин дә әлбәттә, миңа Геннадий Михайлович үз кешем шикелле, мин үз өймә килгән кебек, әле ул вакытта аңламыйдыр инде, ансамбльнең шундый ук хәтле дәрәҗә икәнен. Аннан соң инде менә үсә баргач, еллар үтә баргачтан, инде аның нинди сын дип әйтим инде, сын бай булуын аңладым. Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле бүтән ансамбльләрдән нәрсәсе белән аерылып тора? Беренчедән инде ул үзеннән үзе уникаль ансамбль, чөнки ул бердән-бер керәшен дәүләт фольклор ансамбле. Монда инде без барлык булган җырларны, йолаларны, уеннарны, биюләрне сәхнәгә чыгарырга тырышабыз. Һәм бу, ничек дип әйтим, һәрбер милләтнең бит аның үзенең үзенчәлекле бер моментлары бар. Җырда да, биюдә дә, йолаларда да, әлбәттә инде. Һәм менә булай гына әйтеп алсаң да, әйтәм бит, ул үзеннән үзе уникаль һәм башкаларга охшамаган. Бүгенге көнне нинди программалар өстендә эшләп киләсез? Нинди авырлыклар бар? Әллә бар да әйбәтме? Төрлечә була инде. Төрлечә була. Шулап әйткәндә төрлечә була. Без әзерләнәбез, программаларны туплыйбыз, яңа төрле җырларда өйрәнәбез, яңа төрле биюләр, һәм тагы да тамашачыга яңа әйберләр уйлап чыгарга тырышабыз. Яңалыклар уйлап чыгарга тырышабыз. Һәм менә хәзерге көндә әйтеп дәсем килә, без шушы яңа түгел инде былтыр куйган спектакльне яңадан сәхнәгә чыгарга әзерләнәбез һәм шуңа репетициялар ясыйбыз. Бу инде әйтеп үтәм барлык тамашачыларга безнең гыйнвар аенда, иске яңа ел көнне, 13 гыйнварда Галиәскәр Камал сәхнәсендә яңадан Гыргыры кияүләре плюс спектакле уйналачак. Алла бирсен. Достар, әйдәгез 13 гыйнвар барыбыз бергә җыелыйк та барыйк Камал театрына һәм шушы матур тамашаны карап күреп китик. Сезгә инде бөтен уңышлар, спектакль гөрләп барсын, бөтен районнарда, бөтен шәһәрләрдә күрсәтелсен. Менә ул район шәһәрләрдән дигәндә, бу бит инде спектакльне биргәч, яңа елдан соң бу ел инде, январь аенда бик күп кенә шәһәрләр, бик күп районнарда куела торган спектакль булырга тиеш иде, куелырга тиеш иде. Ләкин нәшә бездә тормаган вакыйгалар аркасында, инде пандемия аркасында алар барысы да күчерелде. Һәм Алла бирсә дип ышанабыз, инде киләсе елга бу мөмкинчелекләр тусын иде. Һәм безнең яраткан тамашачы белән күршергә ясады. Алла бирсә шулай булыр дип ышанабыз. Димәк, синеңчә керәшен культурасын, йолаларын саклап калуда Бәрмәнчек ансамбле бик зур роль уйный, шулай бит? Ул дөрестән дә шулай дип уйлыйм мин. Чөнки менә инде безнең хәзер бар әле безнең йолаларны белгән кешеләр, теге безнең әниләребез, апаларыбыз, дәдәйләребез дигәндәй. Хәзер бит инде заман бик тиз алга бара һәм бу йолалар, җырлар, биюләр бар кешедә моның белән кызыксынып бетмәй, яшь вакытта. Алар аның белән кызыксына башлый, бераз үсә баргачтан.
Ләкин аларның инде ул вакытка кемнән позаимствовать итәргә дип әйтим. Кызыксыну уяна дип уйлыйсыңмы? Торап бара. Юк, кызыксыну да уяна. Аларга кемнән алырга соң аны? Аннарсын бит бетә белүчеләр. Һәм менә шу бәрмәчек ансамбле ул үзенә күрә бер хәзинә. Син аны тыңлап кына түгел, менә еллар үткәчтен шушы записларны карап, булган бәлки концертларга килеп, ул вакытта да булыр дип ышанып калам мин. Өйрәнеп, яисә инде искә алып була. Менә безгә язып җибәргәннәр Кылкидан карап барабыз сезне дип. Казанда Кылки. Аннарсына язып җибәргәннәр монда Оксана. Шәһәрдә тудым дисез, туган телдә шулкадәр иркен сөйләшәсез. Гадәттә шәһәр балалары туган телне бик белми, сезне тыңлау рәхәт. Афәрин. Рәхмәт Ялсын. Бу инде туган телдә әле менә бераз өйрәнергә иде. Китап өйрәнү түгел, китап укырга кирәк. Татарча китаплар, керәшенчә китаплар. Чөнки ул инде тел байлыгында, әзрәк тел әйләнүендә бик тә үзгәртә. Бер китап җитә, барсын да рәткә китерергә. Ләкин рәхмәт, шулай дип кабул итәсез икән, бик зур рәхмәт. Без инде теге шәһәрдә туып үстем дигәчтән, әйтәм бит җәй буе авылда үстек. Һәм мин анда русча сөйләшкән кеше булмады. Шуңа күрә без инде рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз. Мин инде сизәм, тамашачылар көтәләр синең тагы бер җыр җырлаганыңны аларга бүләк итеп. Җырлыйбызмы? Әйдәгез рәхәтләнеп җырлыйбыз. Нинди җыр? Хәзер мин әлбәттә җырлап үтәм, ләкин тамашачыларның бәлки минем башкаруда тыңласы килгән җырлары бардыр, анысын да язып җибәрсеннәр. Әйе, дуслар, нинди җырларны ишетәсегез килә? Язып җибәрегез әле. Без монда по запросам җырлыйбыз бүген, Алла бирсә. Анысы да булыр әйе. Хәзер инде минем җырлап үтәсем килә. Туган якларга сүз киткәчтен үземнең маманың ягында җырлаган җырларның берсе Чәчиек гөлләрне дигән җырларыбызны Питрәч районындагы. Сәхнәне сиңа калдырам. Оксана Дмитриева. Чәчиек гөлләрне. Güre
Татарстанның атказан артисты Оксана Дмитриева. Бик зур рәхмәт. Бар тик сезнең өчен, дуслар. Оксана, менә син җырлыйсың, карап торам һәм уйлыйм. Ничек шул бер кешедә гүзәллек, шибәрлек, благородство һәм шундый моңлы тавыш бирелгән икән ул дип сокланып карап торам. Һәм менә монда безнең дусларыбыз да бик күп смайликлар җибәрә, җиләкләр җибәрәләр. Бик зур рәхмәт. Илгир язган Камалова. Ага. Шибәр, акыллы, бик данлы кызыбыз, яратабыз. Шатлык телибез сиңа дигән. Бәхет шатлык телибез сиңа дигәннәр. Бик зур рәхмәт. Аннан соң менә нинди җырлыйм дигәч, язып җибәргәннәр монда. Мин күкләрдән сине сорап алдым, җырын башкарып китсәгез иде. Ул җырны беләсезме? Әлбәттә беләм инде. Клип җыры, ләкин кызганычка каршы мин бүген керәшне җырларымны алып килдем. Сорап языгыз керәшне җырын. Хотя бы акапельно җырлап китә булмыймы? Бер куплет булса да. Була инде әлбәттә. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Жаным елаганга тезләнемдә, мин күкләрдән сине сорадым. Күк йөзеннән якты йолдыз очты, син киләсең диеп юрадым. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырман йөрәк талганыша, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганчы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганчы. Бик көчле, бик матур исполнение, рәхмәт сиңа. Каршы булмасаң, синең белән хәзер бер рубрика эшләп алабыз. Яңгырыячак җырлар, башы. Син бит инде җырчы булгач, слух әйбәт булырга тиеш. Бер-ике нотадан белергә тиешсең җырларны. Бу беренче нотадан белергә кирәк. Беренче нота түгел инде, менә җырның әзрәк башын биреп алабыз, көен. Әйтеп бирергә тиешсең безгә бу нинди җыр икәнен. Бәлки башкаручым булса да. Бу күбрәк татар эстрадасы булыр, бүгенге көндәге татар эстрадасы булыр. Чөнки мин уже халык җырларын бик әйбәт беләсең, син керәшен җырлар, ә менә эстраданы беләсең микән, хәзер шуны тикшерәбез. Әзерме? Бәлки әзердер, ләкин менә берничә ел эстраданы мин Гомумән тыңлаганны шулаймы? Юк, тыңлаган бар, ләкин алай бик күп түгел. Элек күбрәк тыңлый идем. Бәлки беләмдер. Монда бит әле менә бу ел чыккан җырлардан түгел, төрле елларда язылган җырлар. Әйдәгез тыңлап карыйк. Киттек беренче җыр. Дуслар, бәлки сез беләсездер, язып җибәрегез әле безгә. Так, кем җырлый? Радик Юлиакшин ялгышмасам. Конечно! Радик Юлиакшин, кем җыр белмисезме? Колакта инде, хәзер әйтәм сезләргә. Красивый, хороший. Шулай булыр. Уразу белән җырланган җыр бу. Әйе. Киттек, икенче җыр. Башлаган да, ләкин ул түгел. Ләкин или салаватны инде. Салаватныкы. Салаватны җыры. Нишләмәскә кушалып барыбызга да. Моңайма. Гомере, уфтанмадым. Икенче, өченче җыр.
olacak, bunu sana iddialıyım. Manası yaşlığım şişmeleriydi. Mansı remix. Evet, bu Eğer remix. de original klipten bulsanız riske giderim. Aha. Hemen de son measure. Batı ışıklar bunu başında böyle yapmışlar. Elbette. Firdevs Timay, dinleyeceğim. Ay bilmiyorum sizler. Başlangıç gelse cevap veririm der. Başka aklımdağı dağda ezberip sayri bir kış sayri yıldız eylerdeginde Eyga sandılar. Eyde sandılar No, bütünler bilmiyorsun değil mi? Bütün evrim tugay sizler Simcilerin gene bütünüsün bilesin. Sizler gene bilmiyorum. Bu konkurs için sana bir şey koyarız. Bitti de mi? Elimiz şunun gidip, diyeceksin. Mene, şunun tendensi var bir. Bugünkü günde okşasta olan kişi bütünüsü artist bulala degan tendensi. Sen benim bilen kilişesin mi? Ay. Nechek edip dürüst cevap verirken. Bu siz bilen bir kilişip de bulmayın. Çünkü mana senin milyonların bulsa da talantın bulmasa, sen de özünün hıyalın, unutilişin, nedir cavaplılık, ol şulay bit. Sen akşa bilen bari tek tavuşun bulmasa, nişkin nesin artist bulasın. Sen anda, bilmem, bir нәрсе düşürüp koyağın alasın televizorga, sen indi konsertta koya almaysan, залларда жей алмайсың, менә шулай якыннан утырып җырлый да алмайсың дигәндә, шуңа күрә бу инде этәргеч кенә дип фикер дип уйлыйм мин. Ул бөтенләй акча гына булып мин артист була алам дигән сүз түгел. Сәләт кирәк. Сәләт кирәк. Ярай. Моңар Шәрима Никитина утырган менә анда шурында. Сәләт кирәк ки акча кирәк дигән ул. Менә 100 кеше естерле. Естерле мнение. һәркемнең үзенең шулай бит. Менә монда дусларыбыз язды, җыйдым Ансы да җыйдым. кирәк. Ансы кирәк түгел димим, ансы да кирәк. Ләкин аның белән генә булмый. Алай гына булмый. Алай гына булмый. Ярай. Язып җибәргәннәр монда җыйдым җиләк, урманнарга керсәм дип язалар менә җырның списокларын. Кайсы булса да Әйдәгез җыйдым җиләкне җырлыйбыз. җыйдым җиләкме? Әйдәгез киттек. Җыйдым җиләк җырлый Оксана Дмитриева. Атадан артисты. Әйдәгез бергәләшеп рәхәтләнеп, күзилек биләрегездән. Машинада барсагыз рәхәтләнеп, тавышын ныграк башып, кадрак итеп башып, тыңлап утырыгыз. Бергәләп җырлыйбыз. Кара урманнарның лаюрындасын, дала парти мәннәре кистемәләри. Кара урманнарның лаюрындасын, дала парти мәннәре кистемәләри. Бар үрнәкләр йөзәдерләр әмәдә күлләрдә, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдә. Бар үрнәкләр йөзәдерләр әмәдә күлләрдә, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдә яшо. Озын гомерләр нигрә уелларында, тагы җирсәк идебез бергә. Озын гомерләр нигрә уелларында, тагы җирсәк идебез бергә. Җыйдым җиләк, җиләктән кайтып килә. Җир җиләге ничек тәмле, безне дә шулай күрә. Җыйдым җиләк, җиләктән кайтып килә. Җир җиләге ничек тәмле, безне дә шулай күрә. Суның буйларын дала йөргән чакта, алтын тәкә тапты мәләли.
Şiidomuşiler birlegenleri bilen Biz jüribez, biz işlermek birlegenleri bilen Şiidomuşiler birlegenleri bilen Biz yaşaydık, biz işlermek birlegenleri bilen Aksan bitirme dostlar sizning için. Rahmat bek zo'r bik aybat boshqaruv. Rahmat yozsin. Mana bunda bizga do'stlarimiz yozdi. Elvira Kamolov yozib jibergan. Nima qiyinda javob ko'rsatsa edi bizga ko'pmi tinglasam da to'ymayman degan. Nima qiyin? Bu endi bizning ansambl repertuarından bo'lgan yeshimaki. Dırsamazsam endi mekiler bir kupito. Şuna göre no ilgili yazgaç şulaydır. Elvira yazmış şulaydır. Endi kışında jıla bitadiz. O dop papkada bo'lgan yeş. Meki. Var mı andejir? Demek Meki. Dostlar, siz yazdınız bizning yana vaqt ko'p. Javob bitirib salayversa. Bu endi şulay yo'q, menim mamamning oldinda köy. Meki.
Мин басып кул чабам. Bu indi şındırısını etkende bizim de yaratkan jalalarının birisi. Hem kreşinlerinin bu jırda şunday kızlar turunda, şistalık turunda mena kalsa bu indi terbiye sözünde şunda kirgendir. Menimçe kreşin halkı ol indi şulay tırış bulurga öğreteler kişkineden. Terbiyeli olurga öğreteler. Hem yüreğindeki varlık kişini hürmetlerge öğretken sizler mene barsıda şuşa жерде çağıladır. Жылдыгына башладым мен міне аяқтан башлап, міне мына хәтле костаннары чыкты. Әллә җыры шуны ямын, әллә җырлавыш, җырлыйсың шулай әйбәт итте. Менә костаннары бәреп чыкты. Чыннан да бик зур рәхмәт сиңа менә бу җыр өчен. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә монда язган Нина Малова язып җибәргән. Булдырасың Оксана зур уңышлар. Kreşin җырлары бетмәс, Алла буйырса шундый яшьләр, җырчылар булганда бәхетле бул дигәннәр. Рәхмәт аны. Kreşinнәр алтын алмасы җырын бик яратам дип язганнар менә монда. Беренче булып башкарып үткән иде. Һәм инде бик күп менә смайликлар, сердечкалар җибәрәләр менә монда. Дмитрий уйлап атты бугай. Дигәннәр шушы җырны тыңлагандадыр инде ул. Әлбәттә уйлап аттым, бик уйландыра торган. Үзең әйтәсең бит менә бу воспитание турында. Бик уйландыра торган җыр менә бу. Яшеннән да уйлап аттым. Тагын нәрсәләр язалар безнең монда? Подписчикларыбыз, арулармысыз дигәннәр. Арулармы? Ару гына. Кашылмастан тагы бер-ике реклама биреп китәм мин. Әйдән. Фырсаттан файдаланып. Булар кирәк әйбер бит. Бик кирәкле әйбер. Менә ата-аналар, балалар өчен шәп яңалык. 22 декабрьдә безнең культура үзәгендә Фердинандның Яңа ел маҗаралары дип исемләнгән тамаша була. Көндезге 11-дә һәм кичке 5-тә балаларыбыз белән безгә рәхим итегез, көтәбез. Шулай ук дуслар, өегезгә Крашин кыш бабайы һәм кар кызы килүен теләсәгез, шулай ук безнең социаль челтәрләргә язып җибәрегез. Biz bunu барысында алай булса эшләрбез. Оксана, син сольный концерт бергәнең бармы? Сольный концерт. Менә сольный концертка дигәндә, ул минем инде хыялда уйда бар, әлбәттә, программада туплап барам. Бәлки инде минем уйларым бар иде, бәлки киләсе елның башында шундый уйлар бар иде. Бу елның башында. Ләкин инде менә шундай бездән тормаган. Пандемиялар аркасында инде бу хыяллар бар, әлбәттә, ләкин менә шушы вакытта biraz инде безнең кичерелеп тора. Алла бирсә шуны ашап дип уйлыйбыз. Алла бирсә ясарга инде. Оксана Дмитриевнаның сольный концерт дигән афишасын күрсәгез, дуслар, килегез бердә үкенмәс, шулай бит? Бар кешебезне биреп Тырышырбыз. Безнең тавышыбыз белән Алла бирсә, Ходай кушса, концерт куярга. Менә монда безгә язганнар, Оксана концерт костюмнарын үзе тегә дип беләбез. Барсын да түгел, ләкин чынлап да мин тегергә бик яратам. Ул тегер. Сичпәйдем инде. Мондай дизайн шәйберләр генә түгел, күлмәкләрдә тегергә яратам, ләкин теге масштабный дәрәҗәдә түгел. Единственный гөлемләрдә әкрен генә җайлап кына тегергә яратам һәм бер-ике күлмәгем үзем теккән. Барсы да түгел. Син шулай тамаксаларына да үзең ясыйсың, кулы белән шулай бит, тамаксалар. Менә шул әйтеп бит тамаксалар, муенҗа фасда барам. Монда түгел инде. Шундыйларны да ясыйм әйе. Бик кызык ул, менә карантинда рәхәтләнеп ясап утырдым. Көннәр буе нәрсә эшләп торасың, өйдә чыгарга ярамый. Сольный концерт ясасаң, ниндирәк формат? Формат нинди ул? Менә бүгенге көндәге эстрада артистлары форматымы ул, әллә күбрәк менә шу халык җырлары, этниканы кертеп эшләргә уйлыйсыңмы?
Миңа калса монда инде җайландырырга кирәк. Барсын да бергә кушып, төрле бит тамашачы бит төрле килә. Кемгәдер Шоу кирәк кирәк халык. хәзер, шоу кирәк. Шоу да кирәк, әйе. Кемгәдер кирәк халык җыры. Ләкин ул халык җырында шоу итеп була. Ничек дип әйтим, монда инде конкрет менә шулай гына ясарга дигән сүз юк үземә. Чөнки мин бар әйбергә дә менә клип ясадым мәсәлән үзем өчен. Мин аны әйтәм, әллә була, әллә юк, икенчесе. Булса булсын дип, аны бар теге җентекләп, барсын да әкрен генә җайлап, һәрбер адымын менә үзем теләгәнчә ясарга тырыштым. Аннан соң инде шушы концертка килгәндә дә менә күңелем ничек теләй, шулай ясарга тырышырмын, ләкин инде заман тенденцияларга карап, әлбәттә инде. Ләкин үзебезнең чынбарлык җырларыбызны да онытмыйча. Күрергә язсын, күрергә насыйп булсын шушы концертны алай булса. Әгәр теләгең булса, без берәр концертны хәтта менә үзебезнең шунда камерный вариантында ясарга мөмкинбез. Культура центрыбызда үзебезнең. Тамшы булган кеше, ул теге үземне генә әйтмим, теге җырлый белгән кешегә ул җырлау, концерт кую ул ниндидер рәхәтлек кенә бирә, үзеңдә булган, тупланган энергия чыгу гына бит ул. Рәхәтләнеп. Уңган кызлар шундый була ул дип язганнар. Әлбәттә шундый була. Мактап бетердегез, бик рәхмәт. Тагы бер җыр белән үзебезнең тамашачыларыбызга. Итәбез әлбәттә. Монысы инде җырлап үтермен. Безнең әлегә моңсу җыр булды, бераз. Инде шулай Күңелле булсын. бик күңелле җыр. Ул аның ничек дип әйтим, шундый кызык булды. Тарихы дисәң инде. Бу Керәш халык җыры. Мин моны ишеттем башта Питрәш районында. Аннан соң Түбән Кама районында үстем бит инде мин. Анда бер бәйрәмдә Керәшнең әбиләрен шушы җырны, ләкин сүзләре генә бераз башка иде. Көе нәкъ шушы шул ук җырны җырлыйлар икән. Мин инде моны истә калды бит инде бу. Бу җырны сайлаганда изләдем, таптым. Түбән Кама ягы җырлаган бу вариантны тыңладым әйтәм ничегына булгай. Тавышка да туры килә. Һәм бик тә матур җыр килеп чыкты дип уйлыйм. Бик дәртле. Әйдәгез бергәләшеп биеп алабыз, җырлап алабыз. Алсу алма, кура җиләк, чияләр дип аталар. Киттек, дуслар! Başlasam aslı olma, kura çilek çiyeler, senin için yanlar.
yeşil yanlarında giyeler Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Asıl alma kurra şile şiyeler Sine yeşil yanlarında giyeler Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Asılları kıyaşığa şiyeler Buydu varlı altın Olan kardeşlerimizge Otur bulsun durmuşlarınız Asıl alma kurra şile şiyeler Sine yeşil yanlarında giyeler Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Asıl alma kurra şile şiyeler Sine yeşil yanlarında giyeler Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Hadi rahatlarım bilmez Asılları kıyaşığa damarlar Sanılırga kurra gile yaratır Aksan Midri bulsun. Biz rahmet. Aksan mene Sina bizden işkeregine bulak hazırladık. Bunlar Mene bileklerde var mı? siz bütün yolda köp jerisiz. Oy hazır. Yolda köp yerisiz avtobuslarda mene senin başın her vakit yumuşak olsa da için Sina mene şunday ayağımı bilek gidemiz. Oy. Burası- Burası dişik motor. Manısı obufni salıp jeriga jaylanay. Тоже ayağımı dik az olan. Samira bitkege. Әйе. Һәм безнең итне хәзер вирус. Синең бер вирус та алмасын өчен сиңа менә шундый айбагыр маскасы белән гидәбез. Oy. Рахмәт. Бик зур рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Моторга. Искиткеч, Оксана, бик зур рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Бүген безнең студиябызны ямьләндергәнең өчен. Син бик ачык, күңелле, шибәр, моңлы кеше. Бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт шушы матур бинага, шундый матур, талантлы кешеләр чакырып торганга да ничек килмисең инде. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә. Алдагы көннәрегездә матур кешеләр, талантлы кешеләр шушы урыннарда бизәп торсын, матур итеп эфирлар үткәрегез, бәйрәмнәр, чаралар, бергәлектә, татулыкта яшәргә язсын. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Булса инде бүгенге көндә бик мөһим. Бәхетле булыгыз, сау-сәламәт булыгыз. Күрешергә язсын. Очрашулар тагы да насыйп булсын, дуслар. Сау булыгыз! Сау Сау булыгыз!